Исәнмесе Шолы телеканалында яңалыклар чыгарылышы, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Бүген Россия президенты белән туры элемтә оештырылды. Шәһәрдәшләр Владимир Путинга нинди сораулар белән мөрәҗәгать итте? Ләйсән Ханова ачыклады. Мәгариф идарәсе җитәкчелеге белән очрашуга шәһәрнең 13 балалар бакчасыннан ата-аналар җыелды. Аларны нәрсә борчый, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Шолыда бүген коры үлән янды. Республикада янгынга каршы режим кертелде. Галия Кыш исемендәге лицей укучылары Фуат Садриевның «Безнең авыл кызлары» спектаклен куйды. Премьерада Айгөл Юнусова булып кайтты. Бүген Россия президенты белән туры элемтә иң актуаль темаларның берсе булды. Сорауларны туры эфирда да, алдан да кабул иттеләр. Аларны махсус телефон номеры буенча шылтыратып һәм сайтларда язып ирештерү мөмкин иде. Шолы һәм Тукай районында яшәүчеләрнең сорауларын президентка җиткерү өчен Яршалы электр элемтәсе үзәге тарафыннан алдан ук 13 линия әзерләнде. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Туры элемтә башына ук инде 2,5 миллион артык сорау кабул ителгәндә. Бу узган елгы элемтә ахырына кабул ителгән мөрәҗәгатьләрдән дә күбрәк. Күпләр өчен президент белән туры элемтә төбәкләр дәрәҗәсендә еллар дәвамында хәл ителмәгән проблемаларны чишү мөмкинлеге ул. Президентның традицион туры элемтәсе халыкта һәрвакыт зур активлык уята. Бүгенге икътисади һәм сәяси тутырыксызлык чорында бигрәк тә. Туры элемтәдән шәһәрдәшләр дә читтә калмый. Диана Горбунова да үзен борчыган сорауны бүген махсус сайт ярдәмендә президентка юллады. Ул бала бакчага йөрмәгән чиракта да акча түләтүдән риза түгел. Шулай ук декреттагы әниләргә пособие түләү вакытының арттырылуын сорый. Декретта утырган әниләргә пособие яшь ярыма кадәр гына түләнә. Садикта урыннар 3 яшьтән гына бирелә. Бу проблема безнең Татарстан әниләре өчен бик актуаль. Сорауым президентка барып җиткәннән соң бу проблема ничек тә булса хәл ителер дип ышанам. Президентка юлланган сорауларның иң күбе социаль тармакка, торак коммуналь хуҗалыктагы проблемаларга кагыла. Тик шулай да быел туры элемтә барышында тышкы сәясәт белән кызыксынучылар арту сизелә. Сораулар да күпкә кискенрәк яңгырый. Но все-таки сколько терпеть, если говорить о санкциях? У нас возможен иранский вариант. Тегеран, как известно, под санкциями несколько десятилетий. Я сказал иначе. Мне не то, что терпеть. Нам нужно использовать ту ситуацию, которая складывается в связи с санкциями, для того, чтобы выходить на новые рубежи развития. Но это вот, мы, может быть, и не делали бы этого, но вот то же самое импортозамещение мы вынуждены сегодня, мы будем делать. И я надеюсь, что это приведет к развитию высокотехнологичных отраслей экономики. Әмма вазгыять ничек кенә котлаулы булмасын, һәрбер туры элемтәдә көнкүрешкә кагылышлы, хәтта кайвакыт мәгънәсе дә булмаган сораулар да бирелә. Президент аларга да җавап бирә. Фәлсәфә фәннәре докторы Ирина Комодорова әйтүенчә, нәкъ менә шундый сораулар халыкның президентка ышанычын арттыра да инде. Бүген профессор туры элемтәне КФУ студентлары белән анализлады. Показывается образ, он такой же, как мы. Президент ул безнең кебек дигән фикер туа. Аның да гаиләсе безнеке кебек эте дә. Аның да проблемалары бар. Эш шунда имидж технологияләре кагыйдәләре буенча сәясәтче халыктан ерак тора икән, ул лидер була алмый. Путин ташламалы дарулар, хезмәт хаклары кимү, бердәм дәүләт имтиханы, хәтта ОСАГы кыйммәтләнү турындагы сорауларга да җавап бирде. Туры элемтә 4 сагать тирәсе дәвам итте. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Шәһәр балалар бакчалары ата-аналар комитеты әгъзалары бергә җыелды. Алар 111-нче Батыр балалар бакчасында мәгариф идарәсе җитәкчелеге белән очрашты. Мондый очрашу шәһәрдә беренче тапкыр узды, шуңа күрә сораулар да күп булды. Ике як фикерен Гүзәл Шихапова тыңлап кайтты. Түләү мәсьәләсенә килеп җиткәч, җитәкчелек белән ата-аналар арасында барган сөйләшү кызды. Ата-аналар бер-берсен бүлдереп, үзләренең сорауларын биреп калырга ашыкты. Просто я не понимаю, почему у нас в Татарстане 2800, а в Нижегородской области 400 рублей оплата за детский сад. Әлеге сорауга җавап әзер. Закон нигезендә Россиядә һәр субъект балалар бакчасына түләү күләмен үзе билгели. Чаллыда бер балага түләү 2800 сум. Аз киремле гаиләләргә акчаларның бер өлеше кире кайтарыла. Җәй, яллар һәм каникуллар чоры якынлашканда балаларын 3 айлап бакчага йөртә алмаучылар бар. Мондый ата-аналарны акчаның күп өлеше кире кайтарылу соравы борчыда. Бу очракта да коммуналь хезмәтләр өчен түләргә кирәк булачак. Есть другое постановление Кабинета министров Республики Татарстан,
где определен средний размер родительской платы по Республике Татарстан. Он единый для всех муниципалитетов. Данная сумма составляет 1246 рублей. 2013 елда шыққан қарар негізінде балалар бақшаларда білім беру учреждениялары есебінде. Мұндай орындарда білім беру бушлай болырға тиеш, қайбір әтиянилер үзлерінің нәрсе үшін төлеулерін аңламай, мәгариф идарасы білгішлері мәдди ярдәм үшін ақша жию-жимау ата-аналар иркінде деп білдірді. Мы сегодня в детских садах не собираем ни взносов, ни денег на что-то. Благодаря. Если где-то собирать, скажете, ладно? Шулайда Рамиль Халимов не үшін ата-аналарға істеме рәвішті ақша жиюның сәбәпләрін аңлатты. Бюджет бөліп берген ақшалар гына җитәрлек түгел. Шуңа күрә мондый сораулар тумасын өчен мәгариф идарәсе җитәкчесе ата-аналарга смета белән танышырга тәкъдим итте. Ярты ел эчендә бер төркемдә 4 тәрбияче алмашынган. Бу шәһәр буенча бердән-бер очрак түгел. Әлеге проблемада күп кенә ата-аналарны борчый. Родителям нравится. Тут так, то есть. Мы ответили уже, то методистам нравится, то родителям. Это тоже ответ. Но, уважаемые родители, у нас сегодня... Моны хезмәт базарында тәрбиячеләрнең күплеге белән аңлаттылар. Белгеч таләпләргә җавап бирмәй икән, аның урынына икенчесен табу авыр түгел. Бер очрашу кысаларында гына барлык сорауларны карап өлгермәделәр. Шуңа күрә мондый киңәшмәне май аенда да үткәрергә килештеләр. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Шолла мәктәпләрендә электрон карталар проекты гамәлгә ашырыла башланга әле бер айда юк. Ә уларга хезмәт күрсәтүче банкны инде тикшерү көтә. Бүген ата-аналар комитеты иҗтимагый оешмасы вәкилләре республика прокуратурасына мөрәҗәгать белән чыкты. Федераль законнар үтәлешенә күзәтчелек идарәсе башлыгы Шоллада гражданнарны кабул итте. Ата-аналар укучылар турында шәхси мәгълүматларның банкка тапшырылуы белән килешми. Владимир Ермолаев мәктәп карталарына каршы шәһәрдәшләрнең берсе. Бүген ул бу хакта ата-аналар тарафыннан булдырылган петиция кул куйды. Имзаларны президент Владимир Путинга җибәрәчәкләр. Я не согласен. Мин төшке эшләр өчен түләүләрнең билгеләнгән бер банк ашагына булуын теләмим. Белүемчә, мәктәп карталары кертелү бер генә законга да туры килми. Бу Татарстан фән һәм мәгариф министрлыгының үз карары. Бүген ата-аналар контроле вәкилләре Татарстан прокуратурасына мөрәҗәгать итте. Республика хезмәткәренең Шоллада гражданнарны кабул итүе оештырылган иде. Мы в любом случае сейчас общую проверку проведем. Без Акбарс банкының мәктәп карталары буенча эшчәнлеген тикшерәчәкбез. Бу хакта мөрәҗәгать әзерләү кирәк. Ата-аналар мәктәп карталары кертелү белән риза булмаган шәһәрдәшләрдән тагы да күбрәк имза җыймакчы. Мне понравился ответ Евграф. Мәктәп карталары буенча сораулар күп. Без ата-аналарга гаризалар язарга булышачакбыз. Бүгенге электрон карталардан ризасыз ата-аналардан 150гә якын имза җыелган. Аны рәсмиләштерү өчен тагын 50дән артык кешенең мөрәҗәгате кирәк. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, Яңалыклар. Дәүләт хезмәткәре ришвәт алуда тотылды. Ярчалы һәм Тукай районы буенча дәүләт техник күзәтчелеге башлыгы тракторын теркәргә теләгән шәһәрдәштән 20 мең сум акча таләп иткән. Тракторчы бу хакта полициягә хәбәр итә. Возбуждено уголовное дело. 290 мәддә буенча җинаять эше кузгатылды. Әлеге хокук бозу өчен 3 елга кадәр иректән мәхрүм итү һәм штраф яный. Аның күләме ришвәтнекеннән 20 тапкыр күбрәк. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Шоллада бүген коры үлән янды. Республикада янгынга каршы режим кертелде. Галиякыш исемендәге лицей укучылары Фуат Садриевның безнең авыл кызлары спектаклен куйды. Премьерада Айгөл Юнусова булып кайтты. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно.
Datsun Ondo от 376 тысяч рублей. Datsun Mido от 432 тысяч рублей. Кредит 5,5% на 3 года. Акос Челны 203302. Олар Турейфер студиясын сәхнеге алыштыра. Ришат Хажиев, Лилия Махмутова, Гүлия Хайдарова, Лилия Закирова, Резида Шакирова. Зөһрә Фатыйхова. Күңел радиосы беренче тапкыр татарча мюзикл тәкъдим итә. Бар да мәхәббәттән башлана. 28 апрель кичке сәгать 7 Энергетик Мәдәният сараенда. Спецпроект телеканала Челны ТВ. Задай вопрос руководителю города. Уникальная возможность для каждого челнинца. 18 апреля в полдень в торговом центре «Торговый квартал». Только 1 час. Съемочная группа Челны ТВ записывает ваши видеовопросы главе города. Приди, задай вопрос и получи ответ. Прояви уважение к своему городу. 18 апреля выйди на общегородской субботник. Любишь петь? Твой лучший отдых – караоке? Тогда мы ждем тебя! Собери команду и участвуй в конкурсе караоке от программы «Надо брать» телеканала Челны ТВ. Заполни заявку на сайте tvchelny.ru и добро пожаловать на наш праздник. Море позитивных эмоций и приятные подарки гарантируем. Партнер проекта – ресторанный комплекс Open City. Яңалыкларны дәвам итәбез. Һава торышыны кинәт җылытып җибәрү сәбәпле янгын чыгу очраклары артты. Хакасия һәм Байкал аръягында янгын кеше гомерләрен дә алып китте. Бүген исә шәһәребездә дә беренче автомобиль юлындагы мегастрой сәүдә үзәге янында үлән яна башлады. Янгын берничә квадрат метр мәйданны биләде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре әйтүенчә, узган ел белән чагыштырганда бу әллә ни зур янгын түгел. На территории города за 3 месяца. 3 ай эчендә шәһәрдә 40 янгын чыгу очрагы теркәлде. Бу узган ел белән чагыштырганда 2,4%-ка кимрәк. Әмма быел янгыннарда үлүчеләр саны артты. Быел утта 5 кешенең гомере өзелде. Хакасиядәге янгын исә йөзләгән кешенең гомерен өзде. Биредә яшәүчеләрне йорт-җирсез калдырды. МЧС хезмәткәрләре белдерүенчә, янгыннар иске үләнгә ут төртү сәбәпле килеп чыккан. Көчле җил аркасында ут күрше-тирә авылларны да камап ала. Галина Маркова элек Хакасиядә укытучы булып эшләгән, 40 ел элек Шаллы шәһәренә килгән. Үзенең укучылары өчен кайгыра. Элек яшәгән Усбүр поселогында 80гә якын йорт янган. Бу авылның яртысы ди Галина Маркова. Ул үзенең ватандашларына ярдәм итәргә тели. Вот у меня там есть Коленька. Анда Коля Касаткин исемле укучым бар, аңа 60 яшь. Аның каралты курасыннан көлгенә калган, кайгыга битараф булмаган кешеләр кирәк-яраклар белән ярдәм итсен иде. Хәзер республикада янгынга каршы режим кертелде. Табигатьтә, хәтта бакча ширкәтләрендә дә учак ягарга ярамый. Кагыйдә бозган өчен штраф күләме 2000-нән алып 30 меңгә кадәр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Бүйек җиңүнең 70 еллыгына багышлап, Гали Акыш исемендәге лицей укучылары Чаллы Татар дәүләт драма театрында спектакль куйды. Сәхнәләштерү өчен Фуат Садриевның безнең авыл кызлары әсәрен сойлап алдылар. Моның белән укучылар тыл хезмәтчәннәре сугыштан улларын, абыйларын, әтиләрен көткән хатын кызларга рәхмәтен белдерә. Әлеге спектакль белән Гали Акыш мәктәбе коллективы республика күләм бәйгеләрдә дә призлы урыннар алган. Авыл һәм районнарда 7 тапкыр чыгыш ясаганнар. Чаллы тамашачысы алдында тәүге кат чыгулары. Премьерада хәбәрчебез Айгөл Юнысова булып кайтты. Спектакль башлануга санаулы мизгелләр кала, яшь артистлар грим салу бүлмәсендә соңгы әзерлекләр алып баралар. Үз кыяфәтләрен рәткә китерәләр, сүзләрен кабатлыйлар. Аларга бер азга мәктәп укучылары булулары турында онытып торып, пьеса образларына керергә кирәк. Без мәктәптә һәм тормышта булай. Альбер белән дуслар, тик менә сәхнәдә, рольләрдә душманнар булабыз. Biz bir kızga aşık һәм шуның өчен капма каршы торабыз дисәм була. Образым миңа бик якын, чөнки минем образым бик шундый кыю, хатын-кыз ул сугыш вакытында бик күп максатлар куя һәм шуларга ирешергә маташа. Үзем шишмә кайшапа.
Әсберде ойшылу белән югары сыйныф укучыларын сугыш чоры кыз һәм егетләре алыштырды. Әсәрнең игътибары үзәгендә 7 кыз, 7 язмыш, 7 кайгы. Аларның характерлары, тормышка карашлары төрле, әмма максатлары бер – яхшы ныклы тыл булдыру. Алар көне буе басуларда ашлык сугалар. Әсәр эмоциональ яктан бик авыр дип белгечләр. Опа уйнарбызмы икән дип куркыбрак торганнар иде. Аннан соң инде менә үзләре дә хәзер шундый кереп киттеләр. Елап уйныйлар сәхнәдә. Спектакль биткәч тә бер 15 минут аларны тынычландыра алмыйбыз әле без. Күзләреннән яшь менә туктамый. Шундый балалар бирелеп уйныйлар. Яшь кызлар сугыш газабына гына түгел, мәхәббәт газабына да дучар була. Зейнәп һәм Газизны сугыш аера. Аларга кавышу бәхете тәтеми. Бөек Ватан сугышы кырларында авыл кызларының ирләре, энеләре, әтиләре ятып кала. Кызларның яшьлекләре көтеп, ә картлыклары үткәннәрне искә алып, елап уза. Махира районында Алия Гилфанова. Даже әйтә дә алмыйм. Теге бик нык җылап утырдым. Минем кызым спектакльдә төп рольне Зәйнәп ролен уйнады. Искиткеч, менә әле чактыкта уйный алмыйча торабыз. Ул балаларның уйнаулары. Менә шун артистлар кебек уйныйлар. Менә әле тамак төбендә әле дә төер тора. Мин җыладым караганда. Безнең вакытта сугыш булмасын. Мин сугышны күрәсе килми. Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Бүгін балалар ижад сарайында иң яхшы татар кызы һәм татар малайын сайладылар. Бәйгенең сайлап алу турларында 125 бала катнашты. Бүген финал туры узды. Биредә 5 кыз һәм 5 малай. Нәтиҗәдә җиңүчеләр булып 4-нче балалар бакчасыннан Илдар Хөснетдинов, 26-нчы бакчадан Әдилә Султановалар танылды. Бәйге 7-нче елын оештырыла, һәр елны ул аерым тематиканы үз иченә ала. Быелгысы әдәбият, парклар һәм скверлар елына багышланды. Бакчабыз балалары белән Мустафа скверына чәчәкләр куярга барды. Рәхмәт, ярый. Мин әти-әнием белән Рәис Биләш скверында йөрергә яратам. Шулай да иң төп шарт ана телен яхшы белү. Үзең турында татарча матур итеп сөйли белергә, иҗади номер күрсәтергә кирәк иде. Мин матур татарча сөйлим. Тыңлыйм әнине әти белән. Матур итеп бiyim. Мин җырлый белән, бий белән шуңа күрә конкурста катнаштым. Күп иттереп дусларны да таба. Бүгенге менә шулар, кичләрегез күңелле үтсен. Исән-имин булыгыз.